Кыш көне иртәнге намаз иртә керә. Эшкә китергәрәк өлгөрмәйбез. Иртәрәк укып сыксак буламы дип сорагандар. Юк, кардәшләр, булмай. Намаз вакыты кермәс борын был намаз кылынмай. Әйтәйек, акшам намазы кояш утыргас, байгас кына кылына бит инде. Кояш әле утырмаган, кемдер акшам кыла. Әлбәттә, бундай намаз кабул булмай. Шулай ук иртәнге намаз. Был мәсәлән нисек хәл итәһегез, үзегез карайһыгыз инде. Егетләр булһа, мәсәлән, китеп утырганда, бәлки туктап юл ситендә укып алалар. Әгәр эш урыныгызда укырга туры килә икән, һөйләшер кирәк. Шул мөдирләр, директорлар менән кемгәлер 5 минутка теге тәмәке тартып алырга рөхсәт итәләр бит инде. Һезгә лә намаз өчен генә вакыт бирергә тиештәр. Шул кыскаһы, һәрбер намазның үзенең вакыты бар. Башланган вакыты һәм беткән вакыты. Ана ошо вакыт эчендә генә кылырга кирәк.